Да, жамағат күптәннән моның кадәр хейт булганы юк иде миңа карата. Мин инде андый комментарийларга игътибар итмим әлбәттә. Әмма ләкин беләсезме нәрсәгә хәрләндем? Ул комментарийларны күбесен ир кешеләр яза, беләсезме? Хатын-кызлар яза инде ул бер-берсенә. Нормаль күренеш миңа калса. Ир кешеләр, ир ат башым белән син шундый ямьсез сүзләр хатын-кызга ничек кулын шулай телефон алып менә язып утырганны шулай шокка мен просто шокта. Һәм инде бу теманы кузгалткач, үземнең комментарийларымда әйтеп китәсе килә, җәмәгать. Мин бит инде анализ эшлим, нишләп шундый күп начар комментарийлар язганнар икән миңа карата дип. Һәм әйтергә кирәк, мин килешәм. Бу ул видеода минем иң матур вакытларым түгел. Анда оператор да гаепле түгел, визажист да гаепле түгел. Анда мин ничек бар шулай. Нишлисең инде? Шулай туры килде. Минем подписчиклар, минем язылучылар белә. Безнең әти авырый бит инде, әйме? Һәм әлбәттә менә шушы йокысыз төннәр минем кыяфәткә тәэсир итмичә мөмкин түгел иде. Анда минем килешәм, йөзләр дә шешенгән, җирчыклар да тирәнәйгән. Ул вакытта косметологка барырга гына түгел, анда мин күзгә карарга да вакытым юк иде. Ул шундый период булды. Һәрбер кешенең дә төрле вакытлары була. Авыр вакытлар да була, сынаулар да була. Бу тормыш, җәмәгать. Шундый начар